MTV. Сәлем дуслар, якшәмбе яла. Эфирда шоу-биз студияда мин Ирке. Татар шоу-бизнесы бу атнада ниләр белән яшәгән, нинди яңалыклар туплаган, хәзер барында бәйнә сөйләрмен. Киттек. Шоу-безнең бүгенге чыгарылышында Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимовларның Бәллүр туе. Данир Сабиров гаиләсе тагын бер кызга артуы. Салават Фәтхетдинов концертына билетлы булуның яңа юлы. Илдар Әхмәтовның пешән өстендә ни рәвешле эшләвен. Гөлназ Асаеваның Татмустова алып баручысына әйләнү хакында барында түкми шәшми сөйләрмен. Эстраданың иң популяр парларының берсе Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов Бәллүр туйларны бәйрәм итте. Бу көнне Уразова кабат туй күлмәген киеп, хатирәләргә чумды. Башкортстанның Әлшәй районында безнең туй гөрләде. Әтиянине бик борчымаска тырышып, бар мәшәкатьне үз өстебезгә алдык. Туйны алып барырга Мунча ташы юмор театрынан Гамил абый Әсхадуллин килде. Багажнигына икмәк тутырган. Көн бик кызу иде. Машинада чыккан ис Пикарины хәтерләтте, дип хатирәләрен бүлеште. Гүзәл үзенең Инстаграмында без Татмустова каналының иҗат төркемендә Гүзәл белән Илдарны Бәллүр туйлары белән котлыйбыз. Бер кулыңны карыйм дускай гомер юлың, син юлларымда. Багып кына хисләр булмый сөю кирәк. Син җанымда да. Күкләрдә йолдызлар кавыша диләр. Шул язмыш була. Ихлас итеп сөюеңне каян белим. Йөрәгемне тыңла. Бурмалы сырлы, әй бурмалы. Мәхәббәтнең юллары очраштыра да, кавыштыра. Насыйп булган ярларны. Данир Сабиров врачлардан малай сыраган. Тик юмористка бу юлы да кыз биреп җибәргәннәр. Юк, Данир Сабиров кабат әти булган дигән уйлар йөгереп үткәнче, эшнең ниде икәнлеген ачыклый. Данирларга бер ят мәше килеп керә. Гаилә аны якын күреп, үзендә калдыра. Данир песине кәшәф дип йөртә. Врачларга алып бара, тик менә песи ана булып чыга. Ветеринардан кайткач, Данир видео яздыра. Җәмәгать, монысы да кыз, исем табарга булышыгыз әле ди. Миләүшә, Мәрьям, Дания дигән исемнәр бармый дип белдерә Сабиров. Ник икәнен үзегез аңлагансыздыр. Татарча шәп исем тапсагыз, Данирга языгыз. Бу арада эстрадада иң актуаль вакыйга ул Салават Фәтхетдиновның концертларыдыр мөгаен. 30-нчы сезонда маэстро күңел көзгесе нинди булырга тиеш дигән фәлсәфи темага бирелде. Шунысын да әйтергә кирәк. Җырчының концертының соңгы көннәрендә билет табу шактый авырлашты. Әллә шуны исәптә тотып, маэстро кабат өстәмә концерт көнендә алды. Ә сез быел Салаватка бардыгызмы? Unutulgan bulup gitesini de Hatireler bulup gilesin Yollarımda yağan akkar bulup Özlerimde gömüp gidesin Gitme yanlarımdan Kaldırma beni seni yalnız Uyumadım şulay bizning bilen Elle yalgış elle indi yazmaz Сезне артист халкын курорттан концертка, концерттан банкетка йөри дип кенә уйласагыз, ялгышасыз. Илдар Әхмәтов мәсәлән җәй сайын пешәнгә төшә. Тукай районы Буйрган авылында әти әнисе янына кайтып пешәнне әзерләгән инде җырчы.
Кирәксә тракторга утырам, кирәксә шәбәнлим, кеше кебек инде, диде Илдар. Сүзне артык озакка сузмый, тыйнак кына. Ул арада гаиләсенең, иптәшенең дә күңелен күреп, диңгездә дә ял итеп элергән. Бу җәй башка җәйдән күпкә активрак дижерче. Актив бул, Илдар. Хәзер инде сине яраткан тамашачы, синең иҗатыңда да активлык, яңа җырлар, клиплар көтә. Яңа сезон бик тиз килеп җитәр. Без ТМТВ телеканалының алып баручылары составында яшь, ләкин бик якты йылдыз бар. Ул да булса үтә дә талантлы, үзенең моңы тавышы белән тамашачы мәхәббәтен яулаган Гөлназ Асаева. Әйе, моңарчы сез эстрада җырчысы дип белгән моңлы сандугач хәзер яшь талантларны барлаучы яшьлек тавышы тапшыруының яңа алып баручысы. Бәләкидән алып баручы буласым килгән иде. Телевидениедә җырдан башка һәм минем хаялым бар иде Татарстан телевидениесен алып барырга, чөнки минем Башкортстанда инде тәҗрибә булды алып барырга инде. Но без русча алып бардык. Инде татар телендә алып бару минем өчен зур хыял иде. Вообще минем хаялым үземнең проектны ачып җибәрергә берәр нинди телевидениедә. Ни диәсең? Уңышлар сиңа, Гөлназ. Хәзер тапшырыбызның иң кызыклы моментына килеп җиттек. Ул да булса TMT Production тәкъдим иткән клип тизеры. Героебыз Башкортстанның атказанган артисты Марат Шайбаков. Ашыкма араны эзләргә дигән җырга төшерелгән клипта TMTVлар гаиләне саклау рецептын уйлап тапкан. Бик тиздән яңа клип рубрикасында карый алырсыз. Әлегә тизерын тәкъдим итәм. Без аерылышырга булдык. Мәхәббәт үтте бабай. Бу атна да искәрмә түгел. Дамир Зиннатуллин сезнең өчен кызыклы әңгәмә әзерләп куйган. Бу сюжетның героинясы яшь талантлы җырчы Алтын барыс премиясе лауреаты Алинә Даутова. Сәлам дуслар, Шобыз командасы бүген Казанның иң матур паркларының берсендә, ул да булса Җиңү паркында. Һәм минем янәшәмдә Татар җыры фестивале лауреаты, яшь талантлы җырчы Алинә Даутова. Алинә, сәлам. Сәлам, Дамир. Сәмсез? Ничек хәлләрең? Бик яхшы, Дамир. Синеке ничек? Минеке, Аллаһка шөкер, исән сау гына килеп җиттең. Әйе, исән сау гына килеп җиттек, Аллаһка шөкер. Велосипедларда йөргәнең бармы? Ничә яшьтән йөрисең? Гадәти сораулар инде. Әйе, йөргән бар, әлбәттә. Ничә яшьтән? 7 яшьтән йөри башлаганмындыр, менә шундый зур велосипедта. Бик ошый үзебезгә велосипедта йөрү. Иң яраткан спорт төрләренең берсе. Алинә Даутовага сорауларым күп. Кая йөргән, нишләп йөргән һәм инде нинди яңалыклары булган? Без аның турында белешербез. Бездән аерылмагыз. Айларда югалып тордың, ник сине без күрмәдек, нишләп йөрдең? Сөйләп җибәр әле. Нишләп йөрдем? Инде хәзер бит инде 3 яшь тула балага бит инде минем шул тугач та инде йөреп булмады, чөнки бала мине җибәрмәде, баланы үземнең дә җибәрәс килмәде, бала белән күбрәк аңа игътибарны бирәс килде бит инде. Шуңа күрә дә чыгып булмады инде. Менә элек ничек чыктым, шулай күбрәк чыгып булмады. Но бәрбер мин беркая югалмадым дип уйлыйм. Кешеләр шулай бәлки уйлыйлардыр югалдым дип, но мин беркая югалмадым. Шулай ук җырлыйм, шулай ук иҗат итәм, җырлар яздырам. Булай сиңа социаль челтәрләрдә кая югалтыгыз, ник җырламыйсыз, менә шундый хәбәрләр алырга туры килдеме? Килде, шулай итеп язучылар да, әйтүчеләр дә булды инде, концертларда да теге ничә яңа клипларыгыз юк, яңа җырларыгыз юк дип әйтүче кешеләр булды инде. Нәрсә дип җавап бирәләр? Бала булу сәбәпле беркая чыгып булмый бит инде, баланы калдырып булмый, әниләре, дәвәниләре эшли. Шуңа күрә дә мин аның белән булдым күбрәк. Менә әйтегез әле, ни өчен баралар бит әле эстраданы һәм иҗатны гомумән параллель рәвештә бала карау белән ничектер
булдыралар. Син алай булдыра алмадыңмы? Минем алай килеп чыкмады, чөнки баланы минем нянечкага калдырасым килмәде. Бәлкем ниндидер артистларның нянечкалары бардыр, дәвәниләре бардыр инде теге пенсияда утырган. Минем пенсияда утырган дәвәниләрем юк. Алар бөтенесе дә эшлиләр, Аллага шөкер. Исән сау, аяклары, куллары бар, аларның эшләре килә. Шунлыктан, бала белән үземнең күбрәк утырасым килде. Алина, менә уйлап торам да, бу синең бәлки бала карау сәбәбе дип әйтик инде, официаль сәбәптер. Монда теге тормыш иптәше белән бәйле түгелме? Тормыш иптәшең әйдә утыр, баланы кара, тормыш иптәшең чыгармады түгелме? Юк, тормыш иптәшем киресенчә минем җырлавымны ярата, җырлавымны тели. Бала да ярата безнең җырларга, ул да җырлап утыра безнең. Андый проблемалар булмады безнең. 2015 елда без сезгә кунакка килеп киттек, Сафинаны күрдек. Хәзер инде 3 яшь тулган, нәрсәләр белән, нәрсәләр өйрәндегез, аның турында да сөйләп кит инде. Инде 3 ел үткән, сез килгәнгә ул бит инде әле анда кичкенә иде, әле анда җылады, хәтерлим. Бездән курыкты ул. Хәзер дә шулай җыларга ярата инде күп, теге күп сөйләшә ул безнең. Хәзер Аллага шөкер, теге менә бөтен сүзләре аңлашыла. Кайсы бер балаларның бөтен сүзләре дә аңлашылмый, нәрсә әйткәнен теге әниләре переводчица була кайсы бер балаларның. Безнеке инде барысы да бик чётко сөйләшә ул безнең, йөри инде, йөгереп йөри, балалар белән уйнарга ярата. Әзрәк ятсына инде ул кешеләрдән. Менә бу баранды бер ягы. Булай теге развитиесе бик әйбәт бара. Җырлый дип әйттең. Җырлый. Уфтанма җырын ярата ул. Аннан соң Синең җырларны яратамы? Ярата. Кайсы җырыңны? Җырдан күрә дә кирәкмисең дисеңне ярата. Әле ул булай дип бигеп тә җибәрә, булай иттереп аска төшәдә, аннан соң өскә менеп китә, шундый матур иттереп бии ул безнең. Алина хәзер велосипедларда йөреп алсак та була. Гомумән сөйләп кит әле. Велосипедларда еш йөрисез дип аңладым. Бала белән дисең, кая утыртасыз аны? Баланы без артка нәмдә сиденье алдык инде, үзенә креплениесе белән, ул шундый теге җайлы инде, балага аякларын куеп утыра, үзе шунда утыра, каскасы да бар инде аның үзенең. Рәхәтләнеп, елмаеп, авызын җырып йөри ул анда. Син алмадыңызмы әле велосипед? Үзенә алмадык әле. Монда кичкенә үзебез итеп йөри торган анысы бар инде әлбәттә, монда әле юк, үзегенә йөрми әле. Бала чактагы велосипедларны исеңдәме? Ниндиләрдә йөридең син? Исемдә Школьниклар бар идеме? Эшләргә мәшинәләр башлап китәм. Мәшле, сен бик каты хәтерлим яның, кичкенә генә мен тирәли шулай итеп йөри идем. Ансын бик каты хәтерлим, 5 яшь булгандыр инде ул минем. Әле дә хәтерлим. Аннан соң минем Айс дигәне бар я, школьник дигәне юк. Инде дә бар иде ансы. Айс дигән бар я. Аннан соң хәзер минем икенче велосипед инде Стелс дигән, ансы скоростной велосипед. Менә шул. Ярый, алайса безнең инде менә шундый паркларда йөри торган махсус велосипедлар, синең төсе дә матур. Минеке, егетләрчә инде. Киттекме әйдә, бераз йөреп киләбез. Тормыш иптәшең турында сорыйсым килә. Һәрбер чыгышларда, һәрбер концертларда мин аны күрәм, ул синең артынан теге сакчы кебек йөри. Бу моның сәбәбе көнләшүдәме? Юк, көнләшүдә түгел. Ул миңа булыша, ул минем ирем генә түгел, ул минем дустым да. Ул минем всё дип әйтер идем. Ничек дип әйтим? Без аның белән бөтен җирдә бергә. Беркайчан да мин үзем генә дуслар янына барганым юк, анда кунакка барганым юк. Беркайчан да минем кызлар белән генә очрашып утырганым юк. Менә кызлар әйтәләр, кайсы бер кызлар, әйдә бергә генә очрашабыз, ирләрсез диләр. Мәтәм ничек инде ирләрсез дип әйтәм. Менә мин, алар миңа сәерсенеп карыйлар, мәсәлән. Мин алай не могу. Мин һаман ирем белән йөрим, бөтен җирдә дә әле дә мине ирем алып килде. Алина, димәк инде хәзер менә яңа кешеләр белән эстрадага син керергә әзер. Менә килеп чыкмас дип, булмас дип, шундый курку хисе бармы, юкмы? Миндә бернидә курку хисе юк. Киресенчә, мин ничектер яңа кешеләр белән ничектер керәм. Ниндирәк планнар төзедең? Нәрсә белән шаккатырга уйлыйсың тамашачыларны? Нәрсә әзерләдең гомумән? Хәзер инде менә җырлар яздырабыз. Күп
җырлар безнең башыбызда продюсер белән. Инде мин бит инде күбрәк моңсу җырлар яратам җырларга. Теге бирелеп, весь күзләрне ямам да мин яратам инде шундый хисси җырларны. Но тиз җырлар тоже кирәк бит инде аларны тоже мәгънәле җырлар яратам мин. Шуңа күрә мәгънәле җырларга шул ук образда җырларга инде. Но күбрәк менә шундый дискотечный җырларда кертергә телибез хәзерге вакытта. И халыкчан җырларда булсын, дискотечныйда булсын, әкрен җырларда булсын, барысы да була. Просто инде уже икенче көч белән керәсең бит инде. Алинә Даутованы нинди җыр белән таныйлар икән? Мәсәлән, берничә тапкыр җырлаталар әлеге җырны. Кайсы җыры? Бәлки үзең дә туйгансыңдыр инде әлеге җырдан. Була бит әле. Дыр инде ул адаштым дигән җырдыр дип уйлыйм. Тистем тагы җыр, аны бөтен кеше күтәреп ала, концертларда да җырлаганда, аннан соң җырлап утыралар, шул җыр дип уйлыйм. Үзеңнең иң яраткан җырыңмы? Дөресен әйт әле. Иң яраткан җырым ие. Минем җырларым бөтенесе дә минем яраткан җырлар. Алар була алмый, яратмаган. Яратмасаң син аны җырлый алмыйсың. Әйтәләр бит әле, менә минем иң популяр җырым менә шул, ләкин ул җырдан мин инде туйдым. Минем җырлыйсым килми дип әйтәләр. Алай булганы юкмы? Һаман шуны сырлар, һаман шуны дип. Ну аны бит инде мин ханичә ел җырлыйм. Теге, ну бәрбер кеше менә шуны көтә. Кайсы бер вакытта мин концертта җырламыйм ул җырны. Миңа менә кирип әйтәләр. Менә теге җырыңны көткәник адаштым. Син теге күлмәктән кардан йөргән клип. Ялан аяк. Ялан аякны чиксин клипта җырдың дип сорыйлар аннан соң. Менә именно шул җырны көтәләр, шуңа күрә мин җырларга тырышам инде. Хатын-кызлар гомумән бүләкләр яраталар, әйме? Син нинди бүләкләр яратасың икән? Нинди бүләкләр? Миңа әйтәләр шәле, инне дә бүләк, дие дә бүләк дип. Миңа барыбер бүләк. Миңа иң мөһиме кешенең ихластан биргән бүләге. Менә ул аны чын күңеленнән биргән икән. Миңа всё, шул инде май булып ята күңелемә. Тормыш иптәшеңнең иң кыйммәтле бүләге нинди иде икән? Ул алтын биргә ярата инде миңа. Һаман менә бу бөтен алтыннар аныкы инде, ул биргән алтыннар. Аннан алай дип әйтә алмыйм мин иң кыйммәтле бүләк. Шул мин бит аңа гел әйтә, ул миңа әйтә, нәрсә алып бирим сиңа? Акчаңны әрәм итмә, кирәк булыр әле, акча кирәк була ул безгә тормышта дип әйтәм. Алина, синең праваң бармы? Права бар. Машинада йөрисеңме? Машинада йөргәлим, безнең иребез белән бер генә машина икебезгә. Но тиздән алырга җыйнабыз. Чөнки ул теге сиңа бүләк итәргә тиеш инде машина алабыз, әйме? Ну, бүләк итер дип уйлыйм инде. Чөнки ул теге булай матурлык өчен йөрергә түгел. Баланы садикка иртәсе булачак, эшкә йөрергә кирәк. Аннан тагын Казанга барырга кирәк. Була тегендә монда барасы була бит инде. Бәре машина кирәк. Теге кыйбатлы, зур машина сорамыйсың инде. Нинди машина кирәк сиңа? Иң беренче миңа машина кирәк, тотылган булса да ярый. Әле бит әле мин әйбәтләп йөрергә өйрәнергә кирәк. Казаннарда, менә Казанда йөргән юк әле минем. Куркасыңмы? Әзрәк бар инде, курку хисе. Бәребер беренче тапкыр утырасың бит инде. Ну, бәребер эшләгәч, үзеңнең целеңә барырга кирәк, алырга кирәк, теге йөрергә кирәк бит инде. Куркып утырып булмый, мин машинадан куркам дип инде. Хәзер бөтен кеше машинада йөри. Шуңа күрә ул берендә куркулык түгел. Күпме юл үтсәң дә, тикенеләр көтсәң дә, шиңәсен беләбез гөлләрнең, шиңәсен беләбез гөлләрнең. Күпме юл үтсәң дә, тикенеләр көтсәң дә, шиңәсен беләбез гөлләрнең, шиңәсен беләбез гөлләрнең. Соңгы тапкыр күрешкәндә квартира алган идез, ләкин авылдан күчеп китә алмыйча, ничектер әле авылда калган идез. Һаман да авылдамы, яисә күчтегез инде Казанга? Әле һаман да авылда, чөнки без ул фатирны инде саттык. Иң элек без 2 бүлмәле аласык, 1 бүлмәле булды инде безнең. Аннан соң 2 бүлмәле. Аннан соң инде иремә ул әйтте, минем квартирада торасым килми, минем идея торасы килә. Үзебезнең идея дип әйтте инде. Ну, ул бит инде авыл баласы, мин авыл баласы. Шуңа күрә без итүзергә булдык аннан соң. Безнең грандиоз планнар, наполеонский булды ул планнар. Төзелеп биттеме инде? Төзелеп бетте, Аллага шөкер. Күчтегез инде? Юк әле күчмәдек, менә күчергә җыйнабыз. Бәлки август ахырларында булыр, бәлки сентябрь башында булыр. Менә
көтеп торабыз, Алла бирсә, әле анда эшлиләр, абыйлар ябыштырасы калды инде шул, әле әзрәк теге ламинатлар нитәсе калды идәннәренә, уже бетә дигән. Син дә ярдәм итеп торасыңмы анда абойларның төсен яисә Ансы әлбәттә без бергә йөрдек ирем белән. Тагы ирем белән. Менә җирдә. Без бергә йөрибез, һаман бөтен җирдә бергә. ниндирәк үй ул? Теге кая ул гомумән? Кая сез шул ук Ямә Ширмә авылындамы яисә башка җирдәрәк? Юк, Биектау районы Инеш поселогында инде. Килегез кунакка, Алла бирсә. Шуңа күрә сорыйм, кая икән беләсем килә. Биектаудан 2 километр инде ул. Итү хәзер кыйбатка чыгам әйтәләр. Амина. Бик кыйбатка чыга. Бәлер. Миллионнар икән беләбез. Ничә миллионнан да артырга мөмкин икән. Ну, 9-8 миллионнар, ну менә эшенә дә бит әле аның күп кирәк. Абыйлар ул бит инде инең зурлыгыннан да карый. И кичкенә булса, бер этажлы гына булса анда, бәлкем әзрәк акча кирәктер. 2 этажлы булса, күбрәк акча кирәк инде. Шул 9 миллионнар тирәсе шул төзү дәврендә китте дип әйтергә була инде. Әйе, безгә ит төзергә бит инде әниләр булышты. Үзебезнең иремнең әти-әнисе бик каты булышалар инде. Алар эшлиләр, әйтәм бит. Баланы карага кеше юк, чөнки алар эшли. Алар безгә булыша, аларның безгә булышасылар кирәк. Вот, менә аларга бик зур рәхмәт. Үземнең әти-әниләрем инде бала карап тора. Ленарның әти-әнисе инде шул акча эшлиләр, көне-төне эшлиләр инде алар. Алина, мин сиңа сораулар әзерләдем. Әлеге сорауларга тиз генә булды яисә булмады дип кенә җавап бирергә кирәк булачак. Син әзерме? Әзер. Айса киттек. Барган свиданиягә үкенгәнең булдымы? Юк, Юктан тавыш күтәргәнең булдымы? булды. Сәхнә артында артистларның гайбәтләрен сөйләгәнең булдымы? Булмады. Мөһим очрашуга яисә чыгышларга йоклап калганың булдымы? Булмады. Кибеттә урлаганың булдымы? Булмады. Психологка мөрәҗәгать иткәнең булдымы? Булмады. Кемгәдер булышуыңа үкенгәнең булдымы? Булмады. Дусларыңа нәрсә булса да жәлләгәнең булдымы? Булмады. Җырның сүзләрен онытканың булдымы? Булды. Кеше белән исәнләшмичә узганың булдымы танысаң да? Булмады. Юктан тавыш күтәргәнең булдымы? Булды дидең. Аллага шөкер берсе генә булды. Еш буламы ди хәлләр? Ну, еш булмый. Булдымы дигән сорауга ничек әйтим инде? Ул һәрбер кешенең буладыр дип уйлыйм андый. Кемгә тавыш күтәрәсең? Иремә инде. Ул бит инде һаман минем янда. Менә сәхнә артында артистларның гайбәтләрен сөйләгәнем булмады дисең, әйме? Ләкин ничек булса да бераз генә булса да ләгеп киткәндер инде, әйме? Белмим, мин артистлар турында менә чынлап әйтәм, чынлап. Бер гаеп белмим дә мин. Теге гайбәт белмим дә, чөнки мин алар турында белешеп җөрмим. Белешеп җөргән булган булсам, бәлки теге йөрисең, тегесенә мынсыннан сорап, шулаймы соң ул, тегеләйме соң ул дип анда. Ишеттеңме син дигән булып. Ишетсәм дә, мин аны теге мимо ушей менә булай утырып торам, ишетәм икән, мин аны ишетмәмешкә салышам. Ишетәм икән, мин аны сөйләмим инде беркемгә дә. Нәрсәгә кирәк ул миңа? Чөнки мин ул кеше янда булмадым. Мин ул кешене 100% белмим. Артист кешеләрен белән бит инде мин теге дус булып анда һәр бер көнне күрешеп анда яшәмим. Шуңа күрә мин алай торып сөйли алмыйм. Менә шулай гайбәт сөйли торган кешеләр белән гомумән аралашмыйсың димәк, әйме? Аралашмыйм. Бармысың алар гомумән татар эстрадасында сөйләп бирә торганнар? Бар. Андыйлар бик күп анда минем турында да сөйләгән кешеләр булды инде. Аларын әйтеп тә торасы юк. Аннан миңа да килеп әйтүчеләр булды. Син минем турында шулай дип әйткәнсең дип. Мин анысы үлем каян бу моны чыгара, нинди нәрсә? Бу нинди вообще белмим мин ул турыда. Менә ул турыда гомумән белмим. Ул аны сөйләп чыгара, син минем турында шулай сөйләгәнсең икән дип. Менә ул вообще непонятный еврейни минем өчен. Алина, димәк үзең дә гайбәткә төшкәнең бар. Синең турында эш топ гайбәт нәрсә булды икән? Һәрбер артист турында да сөйләшәләрдер инде ул кешеләр. Бәрбер менә халык белми бит инде каян чыга җырчы. Алар уйлыйлар инде иң беренчесе ул акчасы күп дип уйлыйлар. 50 спонсоры бар, ниндидер бай, ниндидер кешесе бар артында дип уйлыйлар бит инде. Андый кешеләрем булмады да, юк та. Теге бар инде ул танышлар, белешләр, но аларга мөрәҗәгать иткәнем юк әле пока, Аллага шөкер. И акчаны да менә күрәсез әйтеп торам инде итүзибез. Шуңа күрә теге акчам күп дип әйтмәс идем. Менә ул әйберләр, гайбәтләр дөрес түгел. Сөюләрем бәхетемә түгел, үкенергә
Сезгәне бирелгән йөрәккәем сискәнепләр китә кирәкмисең дигән сүзеңнән кирәкмисең дисең кирәкмисең кирәкмәвем беләм үземдә теге йөрәкне ничек иретимсең синнән башка яши белергә Алина, менә үзең гомумән кешеләрне дистанцияда тотасыңмы яисә бик якын китерәсеңме? Авыз пешкән чаклар бармы менә шул ситуацияларда? Мин нәрсә дип әйтим, мин бик гади кеше. И бик әйттем бит инде хисле кеше, теге менә кеше белән сөйләшеп китәм икән. Мин инде весь бирелеп, теге сөйләшәм, андый теге дистанция тотырга тота белмим дип әйтим соң инде. Менә кайсы бер кеше дистанция тота. Менә привет, әйбәт, әйе, нәрсәгә сөйләргә тиешмисең аны. Синең эшең түгел ул дип менә әйтергә мөмкин. Но мин алай иттереп теге грубо әйтмим, бәлки, менә просто, например, әйтәсем килмәсә ул кешегә ул сорауга җавапны или мин әйтмим просто аны инде, или мин икенчегә борырга могу, но алай иттереп теге грубо кеше белән сөйләшмим. И пешкән чаклар булды, авыз пешкән чаклар булды. Минем иң яхшы дустым бар иде инде. Без аның белән бергә укыдык. Инде ничә еллар без аның белән бергә инде ул да җырлый иде, мин дә җырлый идем. Аннан соң бик начар хәлдән соң инде анысын сөйләп тормыйм инде мин. Безнең аралар өзелде. Без хәзер бер дә күрешкән дә юк, бер дә язышмыйбыз, шалтыратышмыйбыз да. Ну, бик кызганыч. Аралашасы килмиме үзеңнең дә? Хәлләрен беләсе киләмез. Ул кеше минем белән үзе араны изде. Белмим нәрсә өчен, мин аны әле дә аңламадым. Мин ул кешегә булыштым. Нихәтле ел без аның белән бергә аралаштык. Мин аңа һаман булышып тордым, һаман аны гына нитеп йөрдем инде. Менә аны гына үземнең иң якын дустым дип санап йөрдем. Яңадан дуслашыйк әле Алина. Кил әле, сөйләшик әле дисә барасыңмы? Юк. Гадилне күп кәләтте. Ну, инде менә әйтәләр бит, подругалар не бывает дип. Чын дуслар булмый дип. Менә ул шул йөзен күрсәтте дип әйтим. Синең качан булса да елаганың бармы икән? Ни өчен булды ул? Ну, елаган бар инде. Һаман елап торам мин. Елакмыни? Ie. Ну, мин гел елыйм. Мин менә мәсәлән әниләргә кайтам икән кунакка. Үземнең әниләргә булса да Линарның менә әтиләре яна кайтсак та инде менә без туда-сюда җөрибез бит инде кунакларга. Кунакка җөрибез әле без пока үзебезнең ий булмагач. Бит инде баланда калдырырга кирәк бит әле шуңа да тегендә туда-сюда җөрибез. Мин инде 1-2 көн торсам тегендә җылыйм. 1-2 көн тегендә торсам уже тегеннән киткәндә җылыйм. Менә һаман җылап торам мин. Алина Даутова нинди кискен үзгәрешләргә әзер икән? Пирсинг, татуировка, чәчне пләшкә алу, чәч белән төрле экспериментлар, кызыл төскә буяу, зәңгәр төскә буяу. Син кайсыларына әзер икән? Ну, чәчне зәңгәр төскә буямас идем, это точно. Ну, анда костюм белән берәр үзгәреш булса, мин бик шат булыр идем. Наоборот, теге берәр дизайнер минем белән эшләсә, менә әйтсә, менә моны киясең, миңа үземә дә кызык булыр иде. Менә андый үзгәрешләр. Булай пирсинг, монда борыннарга, ана мондай асылынып тора торган, ана монда асылынып тора торган пирсинглар, алар кирәк түгелдер дип уйлыйм. Татар халкы да теге аңламаячак мине аңламаячаклар. Булай минем монда пирсинг бар. Киндиктә. Киндиктә бар. Аны инде мин яшьлек җүләрлеге белән тактым да, аннан соң салдым мин аны, һәм мин юк. Димәк, ничә яшьтә булды? Ничә яшь иде соң миңа? Әле вакытта миңа 20 яшьләр булган микән? 20 яшь. Ничек карадылар әти-әниләрең? Шундый сорау беренчедән. Ну, әти-әни ничектер, әти минем күрмәде. Әти күрсә бәрі үтерә инде. Әни нәрсә әйтсен инде ул, ясалгач уже. Теге яра ясалган инде кызым дип әйтте инде ул. Алинар, белдем аңа турында. Линар белән бергә ясаттык. Каршы килде ул, юк. Бик каршы килде, мин бәрбер барып ясаттым. Нәрсәгә кирәк иде ул сиңа ул вакытта? Белмим инде ул, әйтәм бит инде яшьлек җүләрлеге үземнең менә матур булып тоелды ул миңа. Мин ничектер матур пирсинг тагып, ничектер или теге пляжга барып майны күрсәтәсем килгәндер инде теге матур бит инде ул. Теге яшь кызлар өчен. Ана картайгач инде алсынып төшә, конечно.
Ak kulbeklerim karaldı, karaldı köngüllerim. Yıkılsız uzgan dillerde nigine pişirmedin. Sıyıvedege bexitimden şeşkege gömülmedin. Sınadın gözümün erimine, sınmadın bükülmedin. Алина, сен хәзер дә яшь, сен хәзер дә шибәр, кыска итәкләрдән сен димәк баш тарта торган кеше түгел әйме? Юк. Ну, кыска итекләрне кызлар киергә тиештер дип уйлыйм. Аяклары матур булса, теге мондый җәенке кеше булмаса, киергә тиешләрдер дип уйлыйм инде. Кыз кеше бит инде. Сидиләр бит андый кешеләрне. Гайбәткә төшәләр. Ни кия инде, нәрсәгә сүгәләрме? Ну, мине сүткәннәр юк. Мин андай бергә әйтәм бит, теге колак салмыйм. Мин теге рваный джинсылар, шундый әйберләр киергә мөмкинмен. Миңа әйтәләр, акчаң җитмиме әллә синең? Киенде, мә сиңа акча бирәм. Мин киләм дә, и всё. Бетте шуның белән. Мин теге кешегә әйтмим, мода бит ул. Тегеләй була, менә теге андый грубый иттереп җавап биргән юк минем. Син җәенке дип әйттең, Алина, син үзең фитнес клубларга йөрисеңме, яисә фитнес сезнең бакчадамы, үзеңнең фигураңны карарга тырышасыңмы? Фитнес минем бала белән дип әйтергәм. Ну, бала җигереп йөрим, мин артыннан җигереп йөрим, менә ул фитнес. Әлегә фитнеска йөрмим. Чөнки әле үземнең теге комплектациям дип әйтим соң инде бер нихәтле ашасам да бер нәрсә булмый миңа, эшемдә үсми минем, менә чынлап та әйтәм, менә әниләрдә кайсылар вакытта үземнең әниемдә диетага утыра, мин һаман теге ашарга, ашаныбызмы әллә без дим. Ул әйтә, без бит диетада, ди, мин һаман ашап торам. Миңа диета кирәк түгел, миңа. Менә хәзер телевизор артындагы безнең тамашачылар, күп кенә тамашачылар сиңа бераз көнләшеп тә куйдылар инде. Көнләшәсе юк, һәрбер кешегә бәлкем үзеңне тотырга гына кирәктер. Бәлкем 6-дан соң әзрәк ашамаска, аннан күбрәк су эчәргә кирәктер. Мин күп су эчәм. Су эчәргә тырышам. Син менә хәзерге мизгелдә синең бит инде бер балаң бар, икенче бала алып кайтырга әзерме әле син? Аның турында уйлыйсызмы? Ленар сорыймы? Әлегә әзер түгелдер дип уйлыйм икебездә. Чөнки бала әле бер кечерәк, әле аңа 3 яшьтә тулмаган, әле октябрьдә гына тула 3 яшь. Алла бирсә, хәзерге балалар бит алар бик внимание ярата. Менә кечкенә бала кайтты безгә ия инде. Ленарның апасы бала тапты, 3нче бала. Менә кыз, аның 2 малай иде, кыз Аллага шөкер. Кызлы, тагы бер кызлы булдык, безнең һаман абыйлар гына иде. Безнең сестренка да бар. Аллага шөкер. Ул кайтты, ул аңа хәзер көнләшә, әзрәк көнләшү бар. Кышкыра, җылый башлый шунда. Мине күтәр шулай иттереп ди. Мин аның коляскасына менеп утырам ди. Менә шундый әйберләр бар. Ләкин киләчәктә Алла бирсә булырга мөмкин. Киләчәктә Алла бирсә инде бер бала белән генә калмаска иде. Алина, хәзер бөтен тамашачыларга мөрәҗәгать итсәң була, теләкләреңне, уйларыңны, фикерләреңне әйдә җиткер. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә иң мөһиме исәнлек, саулык телим. Исәнлек, саулык булса, барысы да яхшы булыр сезнең. Бу тормышта инде һәрбер мизгелнең, һәрбер көннең, һәрбер минутның кадерен белеп, балаларыгызның исәнлеге булып, инде озак еллар бергәләп, дуслар белән аралашып, туганнарыгыз белән күбрәк аралашып яшәгез. Менә шундый теләктә калам. Һәм Алина Даутовны тыңлагыз. Әйе, и шоу-бизнесны карагыз. Достар, шулай итеп Алина Даутова белән аралаштык, серләрен белдек һәм инде велосипедта йөрдек. Сиңа ошадымы бүгенге әңгәмә, бүгенге күрешү? Бик ошады, Дамир, рәхмәт чакыруыгыз өчен. Инде дусларына әйтәсем килә, спорт белән шөгыльләнегез, велосипедта йөрегез, һәрбер көннең, һәрбер мизгелнең рәхәтен күреп яшәгез. Достар, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Пока-пока. Яңалыклар билгелән. Эфир вакыты ахырына якынлашты. Хушлашыр алдыннан бүген төзүчеләр көне икәнен дә искәртәм. Һәммәгез дә тормышыгызны матурлап төзегез. Бәйрәм белән күрешербез.